70-тен артык төрле яшьтәге кеше тоталь диктантта катнашты. Акция Питрәшнең 2-нче мәктәбенең 4 аудиториясендә үтте. Чараның үткәрү инициативасы белән Яшьләр парламенты чыкты. Оештыруда Яшьләр аграр берләшмәсенең җирле бүлеге дә катнашты. В Пестричинском районе эта акция. Питрәш районында әлеге акция 2-нче тапкыр үткәрелә. Быел 70-тен артык кеше килде. 4 аудиториядә диктант бара. Миңа текстны уку мөмкинчелеге бирелде. Баштарак дулкынлансам да, аннан барысы да барып чыкты. Елдан-ел дөрес язу сәләтен сынап караучылар артагына. Писал диктант, когда поступал в институт. Диктантны соңгы тапкыр институтка кергәндә язган идем. Авыр булмады. 2 балам да мәктәп укучылары. Ешрак әлбәттә, өйдә үземә текст укып яздырырга туры килә. Быел акциядә район администрациясе, район үзәге оешмалары вәкилләре катнашты. Диктантны район башлыгы Илһам Кашапов та язды. Я оказывался у площади, у подножия величественной кирхи с просторным молельным залом. Тоталь диктантның авторы булып танылган язучы Гүзәл Яхина булды. Ул әлегә бастырылмаган әсәреннән 3 өзек тәкъдим итте. Бу нәтиҗәләр төгәл булсын өчен эшләнелде. Үз билгеләрен питрәшчеләр Молодежь онлайн группасыннан белә алачаклар.